Җәмгыятьнең Мөслимдә урнашкан базасында яңа кайткан шәшү агрегатларын җыю бара. Узган ел шәшүдә катнашкан агрегатлар һәм тракторлар әзерлек сызыгына куелган. Быел безнең тагын пассивный комплекслар кайтты. Өч пассивный комплекс бар. Алар барсы да рәтләп ясап көйләп бетердек. Бүгенге көндә язгы шәшүгә без бүген чыгып китсәк инде, бүген полностью әзер. Җәмгыятьтә барлыгы 2 дистәдән артык трактор исәпләнә. Шәшүдә катнашачак барлык трактор һәм шәшү агрегатлары да тулы әзерлек сызыгында. Быел гына да 3 КАМАЗ машинасы кайткан. Шәшү барышында 2 сервис хезмәте күрсәтү бригадасы да эшләячәк. Механизаторлар 2 сменада эшлиләр инде. Һәрбер агрегатка 2 механизатор эшли. Берсе көндез, берсе төнне. Бүтән агрегатларда кулланылачак 12 пассивный комплекс барсы да эшләячәк инде. Базада урнашкан мастерской, гараж, склад, комбайн ремонтлау депосы биналарында капиталь төзекләндерү эшләре үткән. Быел көздән алар барсы да газ белән җылытыла башлаячак. Август Мөслим җәмгыяте үзләренең территорияларын матурлауга да аерым игътибар бирә. Бу көннәрдә алар урам ягына балчык ташылар, агачлар утырталары үлән чәчәләр. Фәридә Гантинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.